Сәлем, дуслар. Бұл қалып, бізді қонақта Гүзәл Сагитова һәм біз башқұрт бүйін баш қарашақпыз қазір. Гүзәл, әйді башық. Міне бұлай білесің ме? Міне бұлай. Міне бұл башқұрт бүйіні. Bu әлбәттә қызлар хәрәкәте. Ярайын, қызлар хәрәкәте. Гүзәл қалып бейті, ә? Қалып бейті. Міне бұл қалып тапшыруында түрлі музыка құралларында ойнарға үйренім, жырлайым, бирге үйреніп бітәм енді. Мен шиғыр жазда башлағанша, айда тезірек башлық. Абайлардың да ішлеті еді, мен графиклар түзіп. Міне өзі телевидениеда ішлеу мені қиюсызландырды. Таңғысыз болым ұшамы өзіме. Шенки мен өзім тыныш, рәхәт тұрмышта яшәсім келе. Шыққан едім, автобус кеткен, бұл менің көшкен вақыт. Әлі хамада әтиянелерге де сөйлегенім yok бұл тарихын. Бұл адым менің ең дұрыс, ең қию һәм ең кереклі адым болған тұрмышымда. Мүсін білем? Қазанда тұман еді. Бүгін қаліпті қаліп дозасы шамадан артып кетті, шөнке қонақта қаліп яңа буын жиынын ұйыштырған Гүзәл Сағитова. Гүзәл Сағитова. Ул бір ішке тұтындымы, жеріне жеткірмеше тоқтамаяшақ. Шуңа күрә аңа жауаплы іш yüklәнәдә инде. Мәсәлән, Кореев театры директоры. Yüklәнмәсә, үзі біләп шығара. Мәсәлән, қаліп яңа буын жиыны. Телевидениеда эшләгәнен беләсездер. Аяз Гыйләҗев драматургиясе буенча диссертация яклаганын, филология фәннәре кандидаты да әле ул. Гүзәл бүләк алып килгән дип ишеттек. Шыннан да менә үземдә миңа хас булмаган стильдә, чөнки сезнең студияны күрдем, Кореев театрының футболкасы һәм нәкъ шундый футболка алып килдем. Бүләккә булачак кем миңа иң яхшы, матур, үзенчәлекле сорау бирәчәк. Матур түгел, үзенчәлекле. Мин нәрсәдер көтеп килдем. Гөлчәчәкнең барыбер дә ниндидер кызыклы әйберләр, бәлки табышмак, ниндидер сер булачак икәнен. Син интервью алды җиңелрәк, мен интервью бирү җиңелрәкме сиңа? Интервью алу. Интервьюларны сағынам. Чөнки минем ничектер ул күңелдә калды, икәүдән икәүгенә сөйләшү безнең мәдәният дөньясында айга бер тапкыр андый формат була иде. Минем нәкъ шундый форматта әле эшләп карасы теләге бар әле һаманда. Хәзер менә шул алдагы заманнарны искә алып, мәдәният дөньяларын бер видео язма карап китик әле. Эфирдә мәдәният дөньясында тапшыру. Беренче музыкаль һәм сәнгать дөньясында булган тәэсирләрегездән башлыйк әле. Музыканы үстерүгә хезмәт итәме? Үз тормышы белән үзе яши башлый. Ул автор ихтыярына бирешми. Шулай бит, хәтерлисез бит инде. Һәркем үзенә йөкләтелгән эшне башкару белән бер рәттән шаярырга да, биюгә осталыгын күрсәтергә дә, туп тибәргә дә вакыт тапты. Әлдермештән әлмәндәр. Ой булмаса йолдыз бар. Әлеге вакытта без Петербургта артта Фонтан, Каневский проспект. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Гөлшайын тиктерәсезме? Силбепле. Мин дә шулай уйлыйм. Башка тормышта һәм башка гомердә булган кебек минем. Гүзәл апа, сез Башкортстаннан килдегез. Башкортстаннан килгән татарлар Казанныкы белән чагыштырганда нәрсә белән аерылып тора дип уйлыйсыз? Монда килеп җиткәннәре калмаганнар. Бераз гына кыюлык һәм ниндидер үҗәтлекләре белән һәм тормыш сынауларына әзер булу белән аерылып торадыр дип уйлыйм. Бигрәк тә менә миңа мәсәлән ике шәһәрне теге куштырнаклар эчендә яулап килергә туры килде. Бу инде яулау дигән сүз авылдан килгән балага мәсәлән шул Уфада тулай торакларда яшәү, бөтенләй яңа мөхиткә керү һәм инде
урнашып кына биттеп, аспирантураны мәсәлән мин тамамлап, кире Казанга күчтем һәм барсында яңа баштан уздым. Чөнки бер кеше дә көтеп тормый иде, Уфада да, Казанда да. 9 ел тулай торакта Казанда инде шулай ук бик күп еллар төрле фатирдан фатирга йөргә туры килде. Шуңа күрә менә монда ниндидер тормыш сынауларына әзер булу белән аерылып торалардыр дип уйлыйм. Әгәр дә менә шушы тәвәккәллек булмаса, мин инде радиода эшләгән килеш, инде фән өлкәсендә бераз таныла башлаган килеш, шушы адымны ясамас идем. Хәзер инде менә бүгенге көндә әйтә алам, бу адым минем иң дөрес, иң кыю һәм иң кирәкле адым булган тормышымда. Һәм иң авыр чакларда да миңа менә шагыйрьләр ярдәм итте, шагыйрьләргә якынлык. Чөнки филолог буларак шигърият, музыка шулкадәр якын иде һәм инде Йолдыз Миңнуллиннарны күрү сирәк булса да, алар белән аралашу менә ниндидер илһам, көч һәм инде тормышның менә бер вакыт ниндидер проблемалары алар икенче планда кала бирделәр. Һәм Гүзәл үзе Казанга килеп, Омдагы Казандагы тормышны үзгәртте дип әйтә алам менә мин. Монда килеп Башкортстаннан, гомән яңа төрле менә хәзерге тапшыру килеп чыгу хәтта ул бары шуңа Гүзәлнең Казанга килүенә бәйле дөресен әйткәндә. Фәннур сораулар килдеме? Булса, бер ике сорауны укып җибәрәле. Интернеттан әлбәттә сораулар килде, мен директка сораулар кыйлып кына тора. Кыйлып кына. Җитте бит яфрак кебек кыйлып. Димәк, башлыйбыз алайса. Гүзәл, телевидениедә эшләү ничек үзгәртте сине? Телевидениедә эшләү мине кыюсызландырды. Менә әйе, мин Башкортстаннан килгәндә бик кыю идем. Ләкин телевидениедә шулай ук ниндидер авырлыклар белән очрашмадым түгел һәм инде барыбер Үз-үзеңә ышанычны бетерде. әйе, ничектер минем кебек кешеләр күп икән, бөтен кеше бер рәттә дигән әйбер бар иде һәм һәр вакыт тәнкыйть. Беләсезме, мине тормыш сынаулары ныгытмый. Киресе, менә мин шундый кешеләр бар бит, тәнкыйть әйткән саен алар ныгая һәм менә шундый, мин киресенчә. Мин сыгылам. Фәннур булса тагын берәрне әйт тә. Рымында бала чак турында сорау бар. Гүзәл, син кичкенә чакта нинди идең ул? Әни никах вакытында һәм ул миңа бер качан да әйтмәйдер, әйтәдер инде, син абыеңны тукмыйсың дип. Тукмый идең дип инде, син бәләкидән шулай булдың дип. Никах вакытында әни шундый сүзләр әйтте һәм мин аларны дөрестер дип уйлыйм. Менә кеше балаларның оештыра, Гүзәл безнең гаиләне Гүзәл оештыра иде. Хәзер инде мин теге читтән генә күзәтеп оештырам. Ләкин инде Гүзәл Куналександр оештыра ул. Булай инде теге абыйларны да эшләтә иде, мин графиклар төзеп. Бүгін сен... Олар сен генә дөресен Казанга киткәнсең Гүзәл. Менә теге оештыру сәләтен миндә күрәсең булган һәм инде ирләр белән мөнәсәбәттә ул бик комачау итә. Бүгенге көндә дә. Нишләп син әйбәттер театр директоры булгаштың? Ул бит өйгә кайтырга тиеш түгел, әлбәттә. Өйдә дә дәвам итә, аңлашылды. Калепне оештырып китүдә дә бу сыйфатлар әлбәттә ярдәм итә, ләкин хатын-кыз ул өйдә хатын-кыз булырга тиеш. Гүзәл, син филологиягә киттең име? Син кичкенә чакта кем булырга син гомән телевидение турында уйлаганың бар идеме? Мин телевидение турында соңрак кына уйлый башладым, ләкин кичкенә чакта мин кичкенә дип инде 9-ларга кадәр мин биолог булам дип үләннәр карыйдыр, гербарийлар җыядыр. Олимпиадаларда җиңү яуламыйдыр биологиядән. Татар теленә барам, беренче урын. Барам, тагын беренче урын теге район буенча, аннан республика олимпиадасына киттем. Ничектер җиңел бирелә. Менә була бит шулай җиңел бирелә. Шуңа мин шушы юлны сайладым да. Гүзәл, әле безнең Калепны оештырган кеше генә театр директорына түгел, ул драматург буларак та танылды әле соңгы арада. Күлмәйм. Аның Томан дигән спектакле чыкты Камал театрында. Хәзер Гүзәл, сиңа Томан дигән бирем. Безнең бу капчыкта, бу янчыкта телевидение белән бәйле әйберләр. Без хәзер күзеңне бәйлибез. Син Томанда булмасаң да караңгылыкта булачаксың. Телевидениене ни дәрәҗәдә яхшы хәтерле икән Гүзәл. Менә аның янында кызыл янчыкта төрле предметлар Гүзәл берәм-берәм алып, нәрсә икәнен белергә тиеш булачак. Йомшагын алыйм әле. Бу гример.
гример бүлмәсеннән Нәрсәгә кирәк? румяна яисә пудра өчен. Ярар. Бу безнең бытакамнар юк. Бытакам түгел бу. Юк, бытакамнар биткәннән соң безнең менә шушындый кассеталар барлыкка килде телевидениедә. Һәм без аңа шундый шатландык, чөнки бытакамнарны күтәреп йөрү бик авырыя. Һәм мин аның хәтта исемен хәтерләмим. Дивикамынса. Дивикам, Дивикам, әмма бытакамның сыйфаты яхшырак иде. Сыйфаты яхшырак иде, ләкин менә күтәреп йөргә бу бер кичкенә генә сумкага да сыя. Съемкаларга барасың, син аерым 3-4 бытакам күтәреп йөрмисең, чөнки бытакамның аның менә үзе Мусы бәләкәе, чөнки аның олораклары бар. Буларын яратадыр мен. Ләкин алар ярты сәгатькә генә җитә. Ой. Бу микрофон. Бу микрофон түгел инде кеше. Микрофонның ТМБ, Шаян, яисә башка программалар языла, семней буларга да. Син күрәсең ахрысы гүзәл. Юк, мин күрмим, мин буларны бит инде булар белән яшәгән. Бусы косметичка. Юк. Юкмы? Юк. Бу петличка. Петличка, менә кулак. Үзе кулак. Бу кулак, ул минем мәдәният дөньясында индивидуаль бируши бар иде аның. Чөнки мин менә моны бер кешегә дә бирмәгез, я берсе мин шундый нәзбер кеше бит инде. Миңа үземчә булмаса, программаны башларга кыен була иде. Үземне кулак булмаса ди. Монсы, ой. Менә монсы заманчарак инде моның гүзәл. Бу мин киткәч килгәндер. Киткәчтер микән? Бу кассетамы әллә? Юк, жаным кассеталар юк инде хәзер. Флаш шундый флешкага төшерәбез гүзәл. Мен карармын Шундый аны. флешка. Кызык. Буларны инде косметичкага да сыйдырга була. Менә монсында танымыйм бит әле. Монсы бар иде, монсы бар иде. Камера куя торган. Бу аккумулятор. Биттеме? Битте. Сезнең үзегезнең чәчләрегез сарымы? Һәм сезгә татар кызына ошамагансыз дип әйткәннәре бармы? Минем чәчләрем менә монсы үземнеке, монсы бераз гына инде кояшка. Кояштан соң, чөнки гөл чәчәк белән менә аның да төрле төсле җәйдән соң аңа кадәр бераз гына агартадыр дип әйтим инде. Ләкин елдан ел менә ул өлкәнәя төшкәнгә микән табигыйлыкка омтыласың. Табигый буласы килә. Инде чыннан да мин бала чакта бөтенләй альбинос дип йөртәләр иде. Һәм инде бер үземә ошаган малай бала чакта әби дип урамнан чаптыра үртәп каладыр һәр вакыт. Һәм инде ул Миңа да шулай диләр иде бер малай әби дидер инде. Бәлки мине шатканда булгандыр ул, чөнки миңа гел игътибар итәдер бит инде. Ләкин мин шул кадәр үксеп җылыйдыр. Бәләки чакта лишай булган. Сөритеп кенә әйтәм, 4 яшьләрдә һәм мине врач кырган чәчемне бөтенләй. Бик чәчемне яратадыр үземнең. Минем чәчем 4 яшьтә инде озын иде. Һәм мине медсестра безнең шәфкать туташы тынычландырган, гүзәл, кайгырма. Кап-кара, матур чәчләр үсәчәк. Мин тагын елый башлаганмын. Мин кара чәчләр яратмыйм. Миңа үземнең чәч кирәк. Я Скандинавия, я Алман кызы диләр. Һәм инде Алманда ул миңа бик якын. Германиядә, әнием Германиядә аның дус кызы бар иде. Ул үзе Хельга. Һәм Хельга безгә гел елына 1-2 тапкыр посылкалар җибәрә иде. Һәм анда шундый матур курчаклар без бер качан да күрмәгән. Диге урам балалары минем янга җыела. Һәм инде син үзеңне ниндидер шундый диге үзгә кеше итеп тоясың, чөнки сиңа менә Хельга апа Германиядән посылка җибәргән. Гүзәл апа, бәхетнең формуласы бармы? Сез аны ничек дип аңлыйсыз? Әйе, мин аны аңладым. Бәхет ул гармония. Үз-үзең белән, дөнья белән, сине урап алган кешеләр белән. Менә ул гармония беренче җиратта үзеңдә булырга тиеш инде. Бигрәк тә менә бәби көткәндә мин шундый бәхетнең нәрсә икәнен татыдым кебек. Һәм татып кына өлгергән идем. Тагын эшкә синең менә бу дөньяның ыгы-зыгысында әлбәттә бәхетле мизгилләр бар ул. Яхшы спектакль чыгарганда, ничектер җиңүләр, ниндидер менә без үткән елны Тамга дигән яшь режиссерлар лабораториясын уздырдык. Һәм ниндидер канәгатьлек хисе калды. Менә шундый
қалыпның кишелерин үткәрәсең, канагатьлек хисе кала. Ләкин менә ниндидер бер шатланырга гына өлгерәсең, инде икенче проблемалар менә директор буларак хәзер килеп чыга. Һәм инде менә шушы бәхет теге синең бөтен әйбереңдә бар кебек, ләкин вакыт җитмәүдә менә бәхетне тулысынча аңларга мөмкинлек бирми икән дип менә уйлап йөргән көннәрем минем. Фәннур тагын булса сораулар кыйлып кына тора дигән идем. Күп кыйлганда капчык. Ярый, без монда драматургиягә кайтабыз хәзер. Драматургияны дәвам итәргә җыенамы Гүзәл? Үзе канагат калганмы спектакльдән? Бик дәвам итәсем килә, ләкин менә яңа гына җавап биргән вакыт юк. Минем беренче шушы тәҗрибәмне Фәрит абый үзе теләп алуы минем өчен белмим, яшь автор өчен аңардан да бәхетлерәк очрак була микән. Ләкин шул ук вакытта менә Камал театры безгә канатлар бирде, ләкин ул канатларны әлеге вакытта менә учар өчен минем кулланырга мөмкинлегем юк. Һәм ул тормыш Худайдан торадыр, чөнки иҗат ул барыбер Худай белән бәйле дип уйлыйм мин. Синең язган сүзләреңнең сәхнәдә күргәннән соң нәрсә кичердең? Ул беләсезме, ул шундый кызык икән ул. Мин калтырадым. Бунда синең откровение, менә синең ачылуың, синең күңелеңнең теге серләрен бүтән менә шишенү кебек ул. Шишенү кебек. Һәм син шишендең генә, һәм сине сәхнәгә теге фикерләрне сорарга чыгаралар. Театр директоры, сез ничегрәк күз алдына китердегез, чынлыкта ничек булды? Нәрсә сез уйлаганча, нәрсә сез уйламаганча килеп чыкты дип сорыйлар. Мин театр директорының ул кадәр эше күп дип уйламый идем. Мин уйлыйдыр иде аны тагын да катлаулырак икенче юнәлешләр бардыр дип, ләкин менә ул ничектер эш бетеп торга тиеш бит инде, улаймы? Ләкин син бер көнне киләсең, бүген эш юк. Бәлки инде калипне параллель рәвештә алып барганга шулайдыр ул. Бәлки шулайдыр. Бәлки мин иҗади кеше буларак та, теге филолог буларак та, теге текстлар тикшерүгә дә менә шундый вакытка үзем күп алдынамдыр. Мин әле аны аңлап җиткерә алмыйм. Бәлки син үзеңә бик күп җаваплылык аласыңдыр анда. Бәлки теге кешеләргә дә күбрәк ышанырга кирәктер. Театр дигәннән безнең бит Кариф театры белән бәйле видео бар һәм Гүзәлнең ничек эшләгәнен без хәзер карап китәбез. Нидән гыйбарәт аның эше? Biz ne dip soramakçı xatlar komandasından. Гафу, безнең бу клип әзер түгелме әле? Bu yolu da Tomga лабораториясы булыр микән ул? Bu понедельник ял итәрбез микән? Сейчас посчитала, по ремеслу у меня денег не хватает на питание, надо передвижку сделать. Декабрь айына бөтен билетлар сатылып беткән, өстәмә спектакльләр куймыкмы? Xatlar чыкты бит инде, анда теге фестивальгә да җибәрдегез, бугай берәр хәбәр юкмы ул? Текстны төзәтеп бетерәсе бар бит инде. Ремесло якыная бит. Эдвардны кешпәнең ни инде, Зинхар? Ә без катнашачакбыз анда. Пожалуйста, машинагызны алып куегыз, анда мешайт дип тора бит анда. Тагын берәр фестивальгә бармыйбыз микән? Что будем делать? Кайдан мине төшереп алдылар микән дип тора. Үзеңне танымый башладың. Назлы гөлне мин чыннан да теге үземнең кай вакыт карыйм да яшегемә ашатам. Һәм теге кай вакыт теге Назлы гөл каяндыр директор төшә дип безнең хезмәткәрләрдә әйтәләр. Үзем дә хәтта танымадым, мине кайчан төшереп алдылар микән. Гүзәл апа, сезнеңчә алып баручы Гүзәл белән директор Гүзәл арасында нинди эш аерма бар? Җаваплылык монда синең өстендә. Программа ул театр ул шулай ук команда эше, программада бар, режиссер бар, редактор бар. Һәм җаваплылык бу очракта барыбер синдә түгел. Син аны алып баручы, юнәлеш бирүче, әйе, миннән генә тормый. Телевидениедә мин андый тәнкыйть күп алмыйдырым. Театрга килгәч, нык күп тәнкыйть башланды.
Телевидениеда барыбер сен ирекле, сен үзең өчен генә җавап бирәсең, сүз ирегеме, менә ул тәнкыйть кемне дисең, шуны тәнкыйтьлисең. Кызыгызның исем кем сайлады? Әни бу авырмы? Кызымның исемен бергә сайладык. Айнур белән, тормыш иптәшем белән без теге Әминә дип тә уйлаган идек, ләкин Әминәләр шул кадәр күп иде. Ә миңа асыл дигән үзе шул ошыйдыр, ләкин асыл нәрсәдер җитеп бетми. Асыл яр инде җырчы бар. Ләкин нишәп әйтәм, җырчы ул бит аның тәхәллүсе генә. Асыл яр бит ул Мирхәйдәр Фәйзинең пьесасы. Аннан мин радио постановка тыңладым да, анда Фәрит абый төп герой. Әмма шундый күңелемә керде ул радио постановка. Ирем белән тыңладык. Һәм инде менә шуңардан соң безнең шиктә булмады нинди исем сайларга. Асыл яр. Мин бит инде 4 айдан инде эшкә чыккан идем. Миңа авыр түгел, аңа авыррактыр дип уйлыйм, чөнки Эш күп, Гүзәлнең эше күп, аның мәшәкате күп. Иртән эшкә киткәндә аның елап кала башлады менә хәзер. Анан кайтканда, ләкин теге рәхәт тә, авыр да, шундый зур бәхет. Хәзер бер видео язма булачак, Гүзәл. Һәм анда сезнең спектакльләрдәге костюмнар, кайсы спектакльдән икәнен әйтеп кара әле иде. Ут чәчәге. Әйе. Монсын беләсең ни яңа чыккан спектакль. Үзең утырып карадың каршымда. Әлбәттә, Актапи, сәлам Актапидән. Әйе. Масын беләндер дип уйлыйм инде, төгәл бу Дилүс Хәкимҗанов кигән юмор баш спектакленнән безнең юмор башыбызның бер киеме. Әйе, плашы. Бу бик модный персонаж бар безнең Шайбу спектакльнән Булат Гатауллинның персонажы. Бу Булатның шулай ук Ләйлә вә Мәҗнүн спектакльнән. Пальто алар әле ишәү. Спектакльдә тапшырылмаган хатлар яисә тапшырылган. Илгиз Зәйнев менә тамашачыга шундый табышмак. Бөтен белән. Беләсеңме? Мин шундый телевидениедә эшләгәндә Кариф театрына барга яратыр идем, Гладилов урамына. Һәм бу спектакльнең премьерасын әзерлек вакытында мин төшердем. Һәм шуңа бик яхшы хәтерлим, ул башмагым спектакле. Әгәр дә Гүзәл Сәгыйтова турында роман язсалар, ул ничек башланып, ничек тәмамланыр иде? Казанда томан иде. Шул вакытта Гүзәл килеп кирде Казанга. Сен ничек килеп кергәнен хәтерлисеңме Казанга? Нәрсә синең кулыңда? Күчкәндә мин 2 зур чемоданымны алдым, өстендә дорожный сумкалар. Һәм Чаллыда 40 минут торабыз диделәр безгә.
Шуңа күрә мин вокзалда китап укып утырдым. Һәм чыккан идем. Автобус киткән, бу минем күчкән вакыт. Шуннан соң ярый теге тормышта гел яхшы күңелле кешеләр очрап тора. Икенче автобус белән утырып киттем. Ул автобус кузгалырга торадыр, анда пробкалар. Бу әле Казанда тукталасы автобус түгел, ул әле Тольяттига китәсе автобус. Шушы автобус хуҗасы, водитель инде ничектер шушы пробка вакытында булай иттереп урап, юлны килеп, тегеңә шакып, мине кертеп, болотный сын, вернулся домой дип. Менә шулай мин Казанга килдем. Минем бөтен байлыгым шушы 2 сумкада. Миннән хәтта әле һаман да әти-әниләргә дә сөйләгәнем юк бу тарихны ишетерләрем. Эш уңай һәм эш тискәре ягын үзең белгән. Синең өчен минемме? Әйе. Мин ихлас. Ошамаса әйтәм, ихлас. Ихласлык кайвакыт кымаучы әйтә, ләкин ихласлык бүген көндә иң кыйммәтле әйбер дип уйлыйм. Икенчедән, яхшы сыйфат гаделлек. Гаделлек тойгысы, ул эштә дә миңа бик кирәк. Һәм икенче сыйфат җаваплылык. Инде ошамаган сыйфатлар минем менә шул ничкә күңелле булуым үземә ошамый. Туры сүзле булуым ошамый, таңгысыз булуым ошамый үземә. Чөнки мин үзем тыныч, рәхәт тормышта яшәсем килә. Ләкин минем шушы холкым аркасында ниндидер шундый вакыйгаларга эләгәм. Бу дөньяда самимилеге, ихласлыгы белән дөньяны, кешеләрне үзгәртә алырына чын күңелдән ышанган гаҗәеп тыңсыз кешеләр була. Алар әлбәттә сәнгатькә якын кешеләр. Гүзәл менә шундый тыңсыз кешеләрнең берсе. Шул тыңсызлыгы аркасында аның үзенә дә тыңлык юк, тирә-яктагыларга да. Ул шагыйрьләрне күтәрергә тырыша, шагыйрьләрне күрсәтергә тырыша, ләкин үзенең аның нинди шагыйрь булганын берәү дә белми. Аның күңелендә шигърият яши. Җырчыларны күтәрә, ләкин ул үзе дә җырлый белә. Хәтта бик матур дип җырлый белә дип саныйм мин. Язучыларга игътибары аның зур, ләкин ул күп кенә язучылардан әйбәтрәк яза дип саныйм мин. Гомумән Гүзәл нәрсәгә тотынса шуны башкарып чыга алырдай бик талантлы, көчле кеше. Мин аңа бар тик уңышлар телим. Бик яратам сине, Гүзәлем. Соңгы сорау бу сиңа, син җавап таба алмый торган сорау. Кадай чыннан да бармы ул? Әле ул безгә кирәк кенә микән? Мин ихлас күңелемнән аның барлыгына ышанам, ләкин теге кайвакыт аның барлыгына ышанмаган кешеләр белән очрашасың һәм аларның менән ничектер бәлки белем җитмидер. Менә ул сорау минем борчым иде ул. Мин аны теге үзем беләм кебек, ләкин ул сорау мине шулай ук борчый. Минемчә, бу очракта синең үзеңнең белүең җитә. Миңа да шулай тоела, ләкин барыбер да теге читтән карап ниндидер чыннан да бармы ул? Без аны һаман да бит теге фән ягыннан да ничектер юк диергә дә тырышалар, бар диергә дә раслана, ләкин чынында ничек икән? Бер сорау мине елатты, икенчесе уйлатты дигәндәй, ләкин теге үзем көтмәгән сорау, ул менә бу телевидение һәм театрның айрым яклары. Тантаналы рәвештә Ләйсәнгә футболканы тапшырабыз. Ләйсән, бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Безнең тапшыру тәмам. Сезне театрда һәм калиб кичәләрендә көтәбез. Сау булыгыз. Гүзәл, сен шар яратасыңмы? Яратам. Дөрестән дә кем шарны яратмый? Бит, дуслар. Әмма бу шар сиңа түгел, бу шар синең кызыңа Асылга. Менә ул үзеңдә калиб тапшырудан карый башладымы? Калибкә катышамы инде? Әйе, менә без кичә берничәсен программага әзерләнгәндә, аның белән икәү бергә карадык. Алай булгачлар. Димәк, бу шар белән без Асылны калибкә багышлыйбыз димәк. Рәхмәт. Сезнең белән дуслар, киләсе тапшыруларга кадәр сау булышабыз. Сау булыгыз.